Менә, җәмәгать, сәясәт турында сөйләшмәсә, минем тел кычыта башлый. Әйе, без Мунча ташында инде сәяси программалар да бик күп эшләдек, 25 ел эчендә сәяси миниатюралар да күп булды. Гомумән, бу илдә, Рәчәйдә сәясәт турында сөйләшмичә, политикасыз яшәп булмый бит инде. Менә шушы кыргый капитализмга кереп барыш турында гына уйласаң, хәзер теге Капиталны язган Марксны торгызып, Рәчәйдә яңа төр капитализм төзегәннәрен күрсәтсәң, мескеннең йөрәге ярылып яңадан үләр иде. Чөнки мондый капитализмның җир шарында булганы юк иде әле. Ул бик ансат кына килеп чыкты бит, имам. Бөтен байлыкны менә шушы 15 ел эчендә үзләштерделәр дә бетерделәр утырга алган кеше. Һәрберсе акционерлык җәмгыятьләр төзеделәр дә, зур-зур фабрикалар, заводлар, Приискалар име, алтын, көмеш, электр энергиясе, нефть, бөтенесе урман, су, җирләр аерым кешеләрнең кесәләренә шалт керде дә утырды һәм кичә генә коммунист булып җөргән абзыйлар бүген инде капиталист булып җөриләр име. Менә бу гадәти булмаган яңа төр капитализм. Менә шул турыда без сезгә хәбер тамаша уйнап күрсәтәбез. Мин инде Гали Галиевич булырмын име, зур бер акционерлык җәмгыятенең, әйе, ну, сез аны күз алдына китерәсез инде, президенты булам инде мин. Ну, без аны мунча дип уйнарбыз. Әйе, һәм менә иртәгә минем акционерларның отчет-сайлау җыелышы, мине яңадан президент итеп сайларга тиешләр. Менә иртән сәгать 9, минем инде 15 минуттан китәсем бар име, Ниночка кем көтеп тора? Ни, секретарь да юк, замнар да юк. Кая җөриләр? Беркем эшләми. Кая секретарь? Ә? Ой, Алла! Сез бигрәк инде мунчада гына күнеккәнсез күрергә. Әй, күлмәк кигәнең икән. Мин бит синең теге аркаңдагы миңеңнән генә таныйм. Күлмәк кигәч күренми. Әйтәм, мунчада гел шул миңгә генә карап торасыз. Шулай итеп, ни кая заммар, иртәгә конференция. Мунчада, ләүкәдә яңа гына аркаларын ышкып чыктым. Соң иртәнге тугызда кортлаганнармы әллә нинди мунча керү ул? Бар монда икесен дә китер. Чакырам менә, хәзер. Ой, оятсызлар, а! Сәлам! Сәлам! Ни яңа мунчадан чыктым дисең, ник кашынасың? Кышыта бар, Гариш. Ни жуынырга е? Ник жуынмый бит ул, мунчада жуынмый. Нишләп? Менә шул мин чабынганын карап утыра ул. Су тия Гали Галич, шул кышыта, шуңа Бетләп, бетләп бетәсең бит алай. Кая йөрисез? Иртәгә конференция җан кисәгем. Минем 15 минут вакытым бар. Сез иртән 9-да мунча керсәгез, мин бит 9-да 15-тә Ниночка янында булырга тиеш. Ә? Иртәгә бит күпме кунак килә, җанкисәгем. Америкадан инвесторлар килә, Германиядән, Франциядән, Япониядән киләләр. Мәскәүдән күпме кунак килә име? Бөтен Казан бандиты булачак, ә сез юк. Доклад әзер түгел име, конференция әзер түгел. Конце конец, болай мин бит чыгырдан чыгам бит болай дисәм, ә? Әләвәш, доклад әзер ул. Кая доклад? Доклад әзер. Давай тикшерәбез докладны. Утыр. Тыңлап утыр. Ялгышлары булса әйтерсең, өстәмәләр өстәп язып утыр. Кашынып утырма монда. Уважаемые дамы и господа! Нинди дамы и господа? Товарищи диген, товарищи! Галәвәш, товарищлар күптән бетте бит, анда бит Америкадан кешеләр була. Алар бит товарищи сүзен аңламыйлар. Шулаеннан сыймы? Үткән, үткән инстантта безнең акционерный общество Глав Рос Мин Мунча Пром Сервис Маркет Холдинг корпорациясенең Главком Фонд Жил Пар банкының квотасы нигезендә Дивиденд бүлү һәм инсайдер эше буенча акция мәсьәләләре каралды. Алып кайткан мунчала себеркеләрнең дицилы, филиалга китү сәбәпле, дебет-кредит аермасы, гешефт ясау сәбәпле, сальдога авырлык килде. Шул сәбәпле прибыльнең маржасы биржа аша байбик кулланып, маркетинг службасына мораторий ясап, Офшорный зона тәэсирендә макроэкономика элементларын сындырды. Кичә предприятиебезгә промоушен килде һәм үзенең эшенә керешеп мунча керде. Мунчаның диспатенты, барж ясау өчен маклер яллаган. Прибыльне депозитка салып, даунтик ясап доляга керәләр һәм коммандитный иптәшлек төзиләр. Акционерлык җәмгыятенең эшен яхшы дип кабул итәргә Брокерлар, менеджерлар ассоциациясе тарафыннан расланды һәм тикшерелде. Барый Барыич, син бу докладтан берәр сүз аңладыңмы? Гомердә ишеткән сүз түгел бу, Гали. Нинди телдә яздың син моны, ә? Монда ни урысча да түгел, татарча да түгел. Галиевич, үзегез мине Англиягә укырга җибәрдегез. 6 ай укып кайттым. Менә хәзерге заман экономик терминнар белән яздым. Нык язганың кая бир әле? Иртәгә мин шуны хәзер халык алдына чыгып укырга тиешме? Ә? Монда бит мин бер сүз аңламыйм, җан кисәге. Гали, шулай тиеш инде ул. Тиеш. Хәзерге заман Бутап таләп. бетердегез хәзер. Урамда йөреп булмыймы? Телевизор карап булмый. Җыен чит ил сүзе. Дә Горбачевтан башланды инде ул консенсуста. Менә бу инстант нәрсә дигән сүз? Менә беренче юлда тора инстантта дигән сүз. Нәрсә инде ул? Галиевич, ул бит бик гади инде. Бу бит безнең теге календарный месяц, текущий календарный месяц. Теге хатын-кызларның календарный месяцы. Инде Гали, Ha? Юк инде, аны бит инде месячный дип яза алмыйбыз бит инде. Дөрес инде инстантта бара шунда. инстанты калсын. Калсын Ярар, ярар, инстантта. ярар, ярар. Так. Квода, банкының кводасы. Бу минем банкир кода турында сүз барамы? Юк инде, Галиевич. Ha? Квота это сейчас доля, пай. Нинди Бер өлешкә, бер кешегә тигән өлеш. Пай. Кем бүлгән аны? Гали, Гали. Ha? Гади генә менә болай инде. Менә өч кеше бер җарталай инде. Шуны тигезләп бүләләр дә, өчесенә дә менә тигез чыкса, шул була квота. Ha. Гади генә әйбер әллә инде сүзләр. Так, дицил. Нәрсә бу теге бәрәңге кортының агуымыни дицил? Юк инде, Галиевич. Унның бер өлеше децил дип атала. Это же так элементарно, Гали Галиевич. Нинди унның өлеше? Унның бер өлеше. Каян килгән ул? Гали, Гали. Ha? Гади генә менә болай инде. Ун дип, менә мин былтыр ун телевизор алып кайттым бит әле, Ну, менә шуны тигезләп бүлдек бит әле, өчебезгә, өчәр телевизор чыкты. Менә шуның бер өлеше. Бер Димәк, өлеше. кеше үләтте бит ул. Ну, бер өлеше инде сиңа эләккән булган. Ну ярар, дицил име. Ә менә бу дебит кредитны ишеткән бар минем. Нәрсә әле ул дебит белән кредит? Галиевич, Ишеткән бар. бухгалтер учетының ике ягы. Ике ягы бухгалтер учетының. Ник бухгалтерия ике ишекле безнең? Гали, Гали. Два стороны бухгалтерского учета. Гали Галиевич, ну же... Гали, Гали. Слов нет. Гади генә болай инде. Менә дебет бер якка, име, кредит бер якка. Ике жулик име, менә чыгып китәләр. Нормально генә урлап кайтсалар, менә шушы була инде дебет кредит. Ha. Ярар, салды дигән монда тагы нәрсә салып йөргәнмени бу? Салдыга авырлык. Сальдо, килде. это кергән белән чыккан чагышмау. Сальдо. Кая кергән, нәрсә чыккан? Син әле. Ha? Бу кергәндә Гали, Гали. Нәрсә кергән, нәрсә Гали, Гали, чыккан? менә гади генә болай без аны әйтә. Менә безнең теге слесарь Хәмит бар бит әле, име? Аның инде гәүдәсе теге 2 метр име, 150 кило, име? Менә ул име бер үзенә 2 литр эчеп бетерә, име? 3 тавык ашый, 4 второй ашый, име? Отдача юк, чыкмый. Ha, Кергән белән чыкмый. Чыкмый. Менә менә хәзер аңлашыла бу. Так, бу нәрсә дигән сүз? Маржамы бу, маржамы? маржа бу. Маржа. Маржа это относительный процент, исчисляемый в процентах. Әстәгъфир. Алла. Относительный нәрсә дисең? Относительная прибыль. Нинди относительный? Ну менә инде элек элек бит мунчага 300 сумга чакырадыр идек маржаларны. Хәзер 500 сум инде. Менә относительный. Ha, бу маржа дигән сүз менә. Маржа бит инде. әйе. Ha, Мәскәүдәләрнең сәгате 200 Маржа доллар. түгел, маржа, маржа. Ha, менә, ну ярар, бары маржа булып чыга инде. Так, макроэкономика, экономика кортлаган була инде безнең, да? Бу Макроэкономика. экономиканың бер өлеше, экономиканы өйрәнү процессы. Макроэкономика бит. Ey. Гади генә болай инде. Менә безнең мунчада име, бөтен торба череп бетте бит инде, име? Бөтен стенага су ага, мокрый стена була. Ha, шул макроэкономика. Да, мокрый була шуннан. Мокрый түгел, макро. Аһа. Менә дөрес әйтәен, дөрес әйтә барыбер. Суганга, Так, мунчага. промоушен килде дигән нәрсә берәр. Израильдән кунак килде мәллә безгә? Юк инде, Галиевич, юк. Промоушен это тәкъдим ителәсе кеше. Представляемый человек. Безнең бит сез бит мунчаны сатып алабыз дидегез. Акционер иттегез. Шуңа күрә Казаннан специально банкротка әйләндердек мунчаны. Хәзер исполняющий обязанности генерального директора Казандагы Давыт Давыдовичның 18 яшьлек малае килде. Фамилиясе промоушен мени хәзер? Юк инде. Промоушен дип атала экономист термин белән. Менә шул 18 яшьлек малай армия срогы беткән шунда генеральный директор булып утырачак. Ha, ну ярар, әйбәт малай. Комачауламасын гына. Да, мин моны яңадан язып утырып булмый бит инде, димме? Вакытта юк егетләрнең китәсе бар. Так, моны исә болай итәбез инде. Бер 10 бит әйбәтләп, эритеп, күзлексез укырлык ит. Әйе. Ярар, Галиевич. Яхшы итеп теге эмоцияләр белән укырлык. Компьютерда эшләгез. 1.15-не язарга кирәк монда, чөнки ни? 15 бит. Күбрәк алыштырсагыз, башлырак күренәсез. Ага, ярар, ярар. Частырак алыштырырга кирәк. Моның аңлашылмавы әйбәт тә. Әйе. Әй, гади акционерлар мескен булып аңламый утырсын име, аңлаган аның. Әй, аңлап утырыр. Ярар, әйбәт булган бу. Доклад әзер. Но минем Вәли Вәли сиңа бер күптән кызып әйтәсе килгән сүзем бар, между прочим. Ничә ел эшлисең син монда? 10 ел. 10 ел. Менә миңа очраган бер кешеме атлаган саен кая дивиденд, кая зарплата арттырасыз дип җанга тияләр. 10 ел эшлисең, име? Бер мәртәбә миңа кергәнең юк зарплата арттырыгыз дип. Димәк, урлыйсың! Жулик! Гали Галич, гафу итегез, конечно, мин менә ай саен сезнең кабинетка керәм. Гали Галич, давай сезнең зарплатаны арттырыйк дип керәмме? Мәскәү җибәрә миңа. Но бит мин аны мин начислять итәм. Керәмме? Но. Керәм. Ни өчен керәм? Чөнки минем зарплата сезнекеннән һәрвакыт 10%-ка гына ким. Димәк, сезнеке арткач, минеке дә арта. Алла! Әле хатын әйткән иде бер хикмәте бардыр. Ярар, артсын да дим. Менә кичә документларны карап утырдым, җанкисәкләре. Минем башка сыймый, без бит миллиардлар акча алабыз. Америкадан миллионлаган доллар киләме? Германиядән, Франциядән евро белән килә миллионлап. Евроның кая менеп җиткәнен беләсезме хәзер? Ну, 40-ка җитә инде. Вот 40-ка җитә име? Японнар җибәрә иеннәрен, долларларын име? Россия бюджетыннан күп акча килә, Татарстан бюджетыннан килә, шәһәр бюджетыннан килә, кичә карыйм, бер тиен акча калмаган, бөтенесе расходта. Иртәгә мин чыгып име нәрсә дияргә тиеш хәзер халыкка? Бер тиен дивидендка акча юк. Кая? Бөтен расход кая килгән ул? Гали Галич, минем монда язылган барысы да әйтәм. Нәрсә язылган? Менә соң бит тормыш тик тормый, газга, суга, бензинга бәя арта. Мәсәлән, цифр белән әйтимме? Әйт. Менә үткән елга чагыштырганда электр энергиясе 37 чубайска артты. Кемгә? Киловатт, ялгыш, икенче темага кереп киткән. Вот, монысы әле материальный, әмма аннан соң безнең менә мәсәлән, яшь мунчачы дигән пионер лагерь бар, молодой мунчист. Инде пионер лагерь. Пионерлар беткәнгә 15 ел хәзер. Гали Галич, ну, пионер лагерь бит безнең баланста утыра, пионер лагерь булып. Кем ул? Нәрсә ул? Пионер лагерь баланста утыра. Хәзерге сез ял итә торган, кунаклар ял итә торган база. Шулмыни? Шул. Ул бит пионер лагерь. Шулай дип язырга кирәк алайса дигән пионер лагерь, молодой мунчист дип, әйбәт ремонтладык минем юбилейга. Әйе. Бөтен ишек тоткалары саф алтыннан, унитазларга кадәр алтыннан куйдырдык бит, ә? Кергән генә кеше юк. Ай, килгән кунаклар шаккатып китте. Мәскәүдә мондый ял йорты юк дип киттеләр. Шуңа күрә балаларны кертмибез бит инде, Гали Галич. Балалар кайда ял итә? Балалар быел палаткаларда яшәделәр, ни, чөгендер утадылар. Әйбәт, әйбәт. Менә эшләп үссеннәр, әйбәт, әйбәт, әйбәт. Сез миңа киткәнне син шутлап утырма, җаный. Ул миңа киткән расход, димәк, ул халыкка дигән сүз. Дөрес, дөрес, Гали Галич. Менә Гали Галич, яшерен батырын түгел, телевидениега 1 миллионнан артык акча күчердек, сезне күрсәтү өчен. Көненә, атнасына 27 тапкыр күрсәттеләр. Әйбәт бит, әйбәт. Халык күреп торырга тиеш хуҗасының чырае, җанкисәге. Йоклаганчы күрсәтә. Әйе, чөнки ул хуҗасын күрә икән, курка ул аннан, исән икән әле ди. Күбрәк күрсәтергә кирәк. Әйе, күбрәк күрсәтергә. Сез нәрсә? Әйе. Аннан соң, Гали Галич, менә теге клон киносын ашаган многосерийный ясыйк. Менә әйбәт булыр иде. Көн саен карап утырсыннар, 7-дән 8-гә кадәр мине. Шулай бит? Шулай, Әйбәт. шулай, шулай. Әйбәт фикер, моңа акча жәлләмәгез. Акча жәлләмәгез. Әйе, теге депутатлыкка кандидат булып йөргәндә күпме эшләдек, ә? Егетләр бер команда булып. Әйбәт, Әйбәт. әле депутат дигәннән менә әле мин шундый решение подписал. Сез депутат булып сайланганда, сезне сайламаган мунчалар булды бит. Әйе. Шул мунчаларның кайнар суын кистек. Менә молодец. Кем безгә каршы, алар безнең дошман. Вот. Шулай бит? Салкын Бөтенесен суда жуынсыннар чыгарырга менә. кирәк. Әйе. Әйбәт. Ана Гали Галич, менә телевидениега яңадан киностудиягә күчергән 5 миллион акча. Значит, сезгә багышланган документаль фильм төшереп бетердек. Ой, әйбәт. Сулар белән гомер ага дип атала. Әйбәт. Кунаклар килгән саен сәгать ярымлык фильм шуны күрсәтә видеода. Шул кадәр ошый миңа инде менә Идел буенда ак атка атланып бер малай, ул мин инде имеш. Барганы шул кадәр ошый. Гомердә атка атланган юк минем, әме? Ну, шулай. Ну, әйбәт, әйбәт, әйбәт. Атка да атланганыгыз юк. Аннан Идел буенда төшердек инде. Сез бит үзегез вообще Идел буенда тумаган, Нурлатта туган. Әй, Һәммәсе инде халык белми, монда Гали Галич, Америка. менә аты бит аны бик простой булмады әле. Аны Бик күп акча күчерергә туры килде шул ат өчен генә. Менә күпме? 500 мең доллар. Эй, юк әйбер ул. Назарбаевның бер аты 2 миллион доллар тора. Милыш. Эй, 500 мең доллар. Әле менә- Әйтәм, син минекен шутлама. Эй, ул бит халыкка киткән, миңа киткән, ул халыкка киткән. Әле Галиш, әйтергә кирәк, шатлыклы хәбәр килеп төште. Мәскәүгә без былтыр күчергән идек 10 миллион доллар. Әйе. Значит, сезгә диплом килеп төште. Бүгенге көннән сез доктор экономических наук. Ай, рәхмәт. Ай, рәхмәт. От души, заслуживаете. Заслуживает. Әйе, менә диплом тегендә кабинетта, анысын биребез. Экономиканы сурына эшләдек язганнар. Соң бит, җаным, бит. Просто рәхәт түгел ие. Мин кандидат булып йөрим инде, бөтен дуслар доктор. Шулай бит? Шулай. Әле мин уйлап торам, менә берәр алтын тәрегә дә акча күчерегез. Әйе, Мәскәүнең алтын тәресен татар җегете тагып йөри икән, ул бит инде зур шатлык. Шулай бит? Шулай, шулай. Әйбәт, әй, бер алтын тәре, аннан соң инде бәлки Нобель премиясе дә алыр. Нобель премиясе. Әй, акчаны жәлләмәгез. Ну, мин үстерәсез икән, сез дә үсәсез. Шулай бит? Шулай. Сездән бит безнең хуҗабыз доктор дип әйтәсез. Шулай бит? Халыкта үсә инде сезнең Халык белән. та үсә минем белән бергә. Шуңа күрә, әйбәт, әйбәт егетләр, әйбәт, әйбәт. Боларына мин каршы түгел. Ой, Әйбәт Галиш. расходлар, а? Менә мин расходларны шутлап чыгардым, име? Аһа. Менә бу сезгә киткән расходлар бик күп түгел ул, пүчтәк ул, име? Әй. Ә менә Барый Барыевич тоткан акча, име? Безнең кергән предприятиенең 79%-ын шушы тотып бара. Шушы расход ясап бара. Син нәрсә болай хәерче булып йөрисең соң әле? Ә? Бай икәнеңне бөтен кеше белә бит. Хатын әйтә, матур киенсәң, кызлар кызыгадыр, шулай чыгарып җибәрә. Алла! Ул медальне нәрсәгә тактың? Әниеңнән теге мать героиня дигән медале бу. Льготаларны бетерәләр диде бит, акча гына бирешләде, соңгы ай мине. Димәк, галстук шуга да кысканы зуррагын да табып булмыйдыр инде. Поезд астында калды ул, зур ю. Трамвайда бушка йөрер өчен медаль таккан. Нәрсә син? Бер ел мин сине эштә күргән юк, җаным. Кая йөрисең син, а? Эшләпә киеп. Гали Гали, А? әйт, туктады. Эшне башлаганчы әйтергә онытып торам икән. Анда секретарь әйткән хәзер генә, әйме? А? Безгә Мәскәүдән факс килгән, әйме? Факс. А? Приемныйда тора. Соң нишләп приемныйда утыра ул? Килгән икән керсен. Нишләп утыра ул? Акча сорарга килгәндер тагы. Гали Галиевич, Как иртән эшкә киләм, инде шунда чиратка басалар акча Гали сорарга. Галиевич, саташ, саташмагыз инде. Ник? Факс кеше түгел бит инде. Ничек кеше түгел? Кәгазь ул, кәгазь килгән. Фамилиясе түгелмени? Юк, лай. Бөтен вакытта җәй көне нәрсә эшләде? Эй, кызык булды ул җәй көне. Менә син тутырганың җыен чит ил сүзе. И миңа иртә белән җәй көне эшкә килсәм, срочные правительственные телеграммы ята име. Ожидается циклон, встречайте дигән. Минем чәчләр үрә торды, әйтәм, Мәскәүдән ревизор килә икән. Бөтенесен аякка бастырдым име. Бөтен бухгалтерия эшли, экономистский отделлар эшли, бөтен документларны яшердек. Сиңа банкет ясарга куштым. 300 меңлек ясадык 300 банкетны. мең долларлык банкет теге молодой мон чистаемы. Берсе-берсе 24 мең тәңкә тора торган француз коньяклары. Көне буе дер калтырап утырдык. Шәһәрдәге теге досуктан бит 38 кыз чакыртты. Бөтенесен китерттек. Әйе, шул кадәр калтырап утырам, име. Нина белән очрашмадым бит шул көн, ниме? Шунда малай хәзер кичке 8 тулды, циклон юк. Шуннан вахтер Гафур абый менә. Нишләп утырасыз, Гали Галиевич? Караңгы төште бит инде, хатыныгыз да шалтыратты. Бар кайтыгыз дип әйтәм, ничек кайтасың? Мәскәүдән әйтәм, ревизор килә, циклон килә дигән телеграмма бар дим. Тотып карады да бу телеграмманы, бу бит Гали Галиевич, менә урамда яңгыр ява, шул яңгыр турында ди. Менә мин шуны, син көлмә, көлмә. Бу сүз уңаенда гына. Кая йөрдең ел буе? Гали Галиевич. Кая киткән ул акчаларына 79% Гали Галиевич. син тоткандың, а? Тота да шул акт дип килеп керә, акт төзедем ди. Син актның нәрсә икәнен беләсеңме? Гали Галиевич, менә төзедем акт, нишләп? Беләм. Нәрсә ул акт? Беләм, нишләп белмим. Аккуратный кража товары. Син давай отчет яса, кая йөрдең бер ел? Гали Галиевич, менә инде кая йөрдегез дисезме? Киләм мин эшкә, эшкә килми дип гел мине канны эчәсез. Киләм. Просто мин килгәндә кеше булмый шул монда. Менә бер воскресеньеләр киләм, сез юк. Ой, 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 эшем кешесе. Ну, аннары эчәсез дисез. Эчмим мин, Гали Галиевич. Мин просто менә нәрсәгә эчәм, похмельдән куркам мин. Менә иртә белән торырмын сымак та инде, похмель булыр сымак та, үлеп китәрмен сымак. Менә шуңа күрә һәр көнне эчәм похмель булмасын дип. Менә шул Син гына. давай отчетыңны эшлә. По существу давай, по Кая существу. акча? Гали Галиевич, менә төзедем. Үзегез беләсез бит инде, безнең мунчада бит инде торбалар эшләп бетте. Шергән. Әйе. Мин быел үземнең туган көн 29 февральдән соң, между прочим, үземнең Аудиема утырып, Гали Галиевич, чыгып киттем командировкага. И как раз мин 30 февральдә билет алдым поездга. Әйе, менә монда язылган, менә. Казан җиңелләре вокзалында 30-га саталар иде. Әле ул көнне задержка булды, Гали Галиевич, 31-е киттем. Менә программасы. Шуннан Гали Галиевич. Кондуктор язып бирде инде моны, әйме? Гали Галиевич, шуннан инде менә чалгыны гына әле башыннан сөйләймен, чалгыны чыгып барам. Шул чалгыны чыгып барганда тегендә Зәй ес нинде теге шлагбаум сымак теге маржалар утыра бит әле, исерекләр будкада эт оясында, әйме? Шунда Гали Галиевич үтеп кенә бара идем. Оказывается, безнең 16 сериясен бутап, теге маржа, әйме, 18 күренгән күзенә, шлагбаум килеп тә төшү булды. Баштан миләр чыкты, Гали Галиевич. Башыңда миң бар, әйме? Бер чүмеч чыкты, Гали Галиевич. Мин синең башыңда ми юктыр дип йөрим. Борыннар озынайды, Гали Галиевич. Ә менә машина димин, Нива кебек калды, Гали Галиевич. Хәзер шуннан, Гали Галиевич, мин Алабуга больницасында 3 ай ятып чыктым. 3 ай. Менә монда 35 көнгә больницада. Алабугада. Анда ана как раз Ике кабырга куйдылар. язган. Муенны, борынны үзгәрттеләр. Менә шунда вак төякләрне ремонтладылар, Гали Галиевич. Шуннан, Гали Галиевич, инде нормально гына чыгып киткән инеме, торба бит минем эш өчен бит инде мин. Сезнең өчен, Гали Галиевич, әйе. Чыгып барадыр идем. Казан юлында мине Чаллы мафиясы заложник итеп алды. Гали Галиевич, подвалга төштеләр име? Менә 17 көн име? Менә сәгатьләр буе кыйнадылар, Гали Галиевич. Менә ничек кыйналмас тора. Әйе. Әйбәт жуликлар. Әйе. Ну шунда, Гали Галиевич, мафия әйтте. Әгәр дә хуҗам ди, 2 миллион акча күчерсә ди, җибәрәбез ди. Сез биргән булыр идегез миңа, Гали Галиевич? Бер тиен дә юк сиңа. Нинди 2 миллион? 2 тиен дә юк. Гали Галиевич, Ha? миңа күчерергә туры килде. Шушыңамы? Ни күчермичә аның хатын укысагыз, үкереп җыладым. Нәрсә дигән? Нәрсә дигән? Өч аягыннан да астылар дигән. Бармак арасына кадак кактылар дигән. Әйе, Гали Галиевич, менә шуның уртасыннан гына чыгып китте менә шул кадак. Әз генә калды. Менә Бу 2 миллион алганга әйме? Шикара шиге дә бар, Гали Галиевич. Алып та түләгәннәрдер алар. 13%. Гали Галиевич, шуннан саламат, сәламәтлек булмый чепуха, шуннан мин, Гали Галиевич, туп-туры Казан җил теге аэропортына килеп җиттем. Әйе. Шуннан, Гали Галиевич, оказывается, безгә дигән толстостенный труба Красноярский крайның Ташкент шәһәрендә генә чыга икән. Ташкентта. Әйе, Ташкентта, Гали Галиевич, андагы суыклыклар ул Ташкентта, әйме? Анда инде жарты торба шартлап бетте. Колаклар өзелде, Гали Галиевич. Үләм дип торам менә. Справка. Бу Ташкентта суык дигән справка да, Әйе. Красноярский крае, Ташкент шәһәре. Шуннан, Гали Галиевич, хәзер инде туп-туры анда, значит, ремонт булган, ә основной торба чыга икән Куба шәһәрендә. Мин туп-туры Ташкенттан Кубага очтым, Гали Галиевич. Менә, Кубага очтым. Шунда барып җитсәм, Гали Галиевич, мин анда лично Фидель Кастроны күрдем, Гали Галиевич. Әйе. Оказывается, Фидель Кастро сезне белә икән. Мәскәҗән. Безнең авыл малае бит, Фазыл исемле бит аның исеме. Әйе. Урыслар Фидель дип йөртә. Никита Сергеевич белән без аны бит шунда җибәрдек КГБдан. Атом бомбасы биргән ик Американың башына ашады. Булдыра алмады. Сез теге Мәскәүгә дип китәсез, ә? Сез секретарь белән шунда жаткансыз. Булдык, булдык, булдык. Әйбәт җегет, әйбәт җегет. Шуннан, Гали Галиевич, шуның белән ресторанда утырадыр именно. Миннән инде Фидель Кастро әйтә, что за запах ты? Сосиски ләйне жуынмагач ие. Шунда 180 долларлык дезодорант алдым. Монда сиптердем, Галиевич, монда сиптердем. Сиптергәнче башта жуынырга кирәк, җаный, сабын белән. Жуынгач кышта, Гали Галиевич, жуын. Чыкты. Һә, шуннан, Гали Галиевич, прямо бер вагонга пластмассовый торбаларны төяде дә, Фидель Кастро прямо ходом үзе итеп җибәрде даже. Поездны? Поездны да. Кая китте инде ул поезд? Без прямо Кубадан Подмосковьега килеп төштек, Гали Галиевич. Поезд белән. Әйе. Төтеннәр чыгарып киттем инде ул. Тор, аларны күрмәдем, мин йоклап кайттым, Гали Галиевич. Шуннан, Гали Галиевич, хәзер инде Подмосковьега килеп төштем. Как раз шушы бер вагоннан чыкты бер нормальный гына КАМАЗ торба. Мин шуны, значит, КАМАЗга төядем, Гали Галиевич. Шул КАМАЗ белән кайтып киләдерем, Чебоксарда теге ГАИ туктатып, 17 метр ярым торбаны алып калдылар. Менә справка. Чувашлар җанга тиде инде. Бөтен машинаны чистартып җибәрәләр, ә? Шуннан Галигалиш инде тиз генә кайтыйм дип, Казан юлыннан кайтып киләдер идем. Теге Казан трассасыннан Синтәк аркылы Нижнекамскига чыгыйм дигән идем. Кама аркылы менә. Кама аркылы. Боз каткан имесең анда? Катты, мин чыкканда каткан иде Галигалиш. Менә инде прямо шуны гына чыгып барадыр идек. КамАЗ торбалары ни белән аска выжганнар. Менә КамАЗист өлгерде шунда аска төшеп киткән дә кул куеп калырга. Менә шунда Димәк, Гали Галиевич, торбалар әйе, хәзер КамАЗ торба. Поплыли, поплыли. Бу торбалар, Гали Галиевич, оказывается, Чистай ягына ага икән. Мин Чистай балыкчыларына шалтыраттым. Алар әйтте, бер дә борчылмагыз диде, алар язга чыга диде. И менә шушыңа алар справка бирде. Анда 12 торба калган. Менә шул. Шуңа күрә все нормально, минем эшем тәртип, Гали Галиевич мине жаманлап утырмасын. Менә барысы да монда. Янәсен, Гали Галиевич, мин бу хатны җиргәч инде шәхсән соравым бар. Атым төн күрше тирә көлә, хәзер минем май аенда Аугига бер чыгу була. Миңа широкий джип кирәк. Менә болай, Вали Валиевич, бу бөтен документларны әйбәтләп име тикшереп прокуратурага бирәсең. Әйбәтләп име, Вали Валиевич, менә бу джипны сиңа Красноярский краенда бер 15 елга ялга баргач, төрмә начальнигы бирер. Аңладыңмы? Монда безнең мальчишкалар түгел. Безне монда име кара нәрсәләр алдашып тора. Кара Ташкенттан име шышкан Кубага, минем дус Фазылҗанына име на поезд белән кайткан. Син нәрсә безне бала чалага саныйсың әллә? Ни куйгыч? Кая куйдың бөтен акчаны? Торбаң юк, Ни? акчаң юк. Бер ел эшләп булганың юк. Юк, сез мине әллә уйлап йөрде дип беләсезме, Гали Галиевич, ә? Инам иши. Ә? Юк, сез мине әллә уйлап йөрде дип Менә беләсезме? сиңа юл шул әнә Красноярскига, ГУЛАГка җибәрәбез. Гали Галиевич, әгәр дә дөресен китәбез икән, мин сезнең Сочидагы ике коттеджыгызны чыгарам. Аннары, между прочим, ул сезнең коттедж янында минем коттедж эт оясы кебек кенә. Аннан соң сезнең Майамидагы ниләрегез, Ярар. секретарь белән кая барган. Әгәр дә хәзер куймыйсыз, Гали Галиевич, Мин төрмәдә дә снабженец, үтерәм хәзер. Куй, начальник, жалко, что ли, безгә бер джип. Куй, үтермәсен. Нигә кашынып утырам икән дигәнем? Джип сорарга кашынып утыра икән. Тәгәрмәчле булсын джип. Алла! Имеш жуынмый, кортлаган имеш, мә! Тәгәрмәчләре бармы? Кереп алырсың. Нормально. Барый Барыш, 29 мәктәпне беләсеңме? Молодец. Анда менә Исмәгыйль исемле география укытучысы бар. Исмәгыйль абый. Шуңа кер, Красноярский крайдагы Ташкент шәһәре эзләп табыгыз картадан. И Куба шәһәре кайсы илдә икән, кайсы илдә икәнен табыгыз, яме? Тынычлан, тынычлан. Хәзер тынычландым инде. Алай, телеңне бик озын айтма, җаным. Майамидагы йортлар, Сочидагы йортлар, аныкы тыясы, 2 гектар җир алганы, прямо диңгезгә кереп тора. Нәрсә син дә кошына башладың? Сиңа да джип кирәк мәллә? Син берәр джип булса меш әйтмәс иде. Монда миндә Андрей казнасы юк, давай. Давай, егетләр, иртәгә конференция. Аларны чыгарга ярамый, ул нәрсә, ул йортлар нәрсә, мин үземә генә беләм. Гали Галиевич, елга бер генә тузам бит инде мин. Зеркалар жал итәйме, халык өчен бит ул. Әйе. Күрә син аларны, әллә нәрсәләр казый башлады. Алла, Алла, ла ярамый, егетләр, давай иртәгә кунакларны матур гына каршылыйбыз. Әйбәтләп теге мунчисен әзерләт. Махинур апа, чтоб на уровне әзерләсен. Яхшымы? Яхшы, яхшы. Бөтен мунчасы, теге ашау эчү, аннан соң президиум бүлмәсе, син контрольгә аласың. Яхшы, иң яхшы ризыклар, кыйммәтле балыклар, бөтен, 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 иң кыйммәтле әйберләр генә булсын. Аракы да сабы карагыз. Узган ел нәрсә китереп чыгардыгыз име? Мәскәү кунаклары килеп утырды өстәл янына. Без ди моның ише туфта Татарстан аракысы эчмибез диләр. Давай безгә русский стандарт. Нәрсә эшләргә туры килде? Ан-24-не Мәскәүгә чырттым. Русский стандарт кайтарырга. Чтоб булсын русский стандарт Мәскәүдән килгән кунакларга. Аңладыгызмы? Гали Галиевич, А? бер сорау бар инде. Менә Нәрсә? безнең бит инде 20 меңлек предприятиедән делегатлар, гади эшчеләр делегат булып килделәр. Аларны ашатабызмы? Менә молодец. Менә, менә, менә халык турында уйлыйм. Шул 20 мең кеше туйдыра бит безне. Болай әйтәбез, егетләр, давай фойега куясыз теге түгәрәк өстәлләр, име? Басып ашый торган. Так, ашатырга кирәк. Ач кешенең ачуы яман дигән, име? Әйе, тук кеше ул әйбәт була. Значит, һәрбер конференция делегатына берәр кәбестә пирожки белән берәр чәшке чәй куясыз. Гали Галиевич, минем шундый чәй бар, име ун стаканга җитә, теге манып кына Менә аласың. шулай манырсың. Әйе. И, зарплаталардан тотып калабыз. Шикәр дә куегыз, шикәр. Хотя бы берәр шакмак шикәр куярга кирәк. Әйе. Аннан соң ни, батыр гына банкетларны уздырабыз, әйе. Аннан ни, банкет булганда, мине президент итеп сайлыйсыз бит инде. А как же? Конференциядә име, ни, куясыз бер 40 артиллериядән салют бирергә кирәк. Акча күчердем генә. Молодой мунчиста, әйе. Һәм конференция булган зал өстеннән бер-ике истребитель очып йөрсен. Күрсеннәр Америкадан килгәннәр, ә? Ничек татарлар бай яши икән дип китсеннәр. Акча, акча күчердем генә. Әйе, салютлар биреп, һәйбәтләп, әйе, истребительләр очыртып, матур иттереп бәйрәм уздырабыз. И шуннан соң име, минем бит әй сезгә әйтмәгән бер серем бар. Нинди сер, Гали Галиевич? Иртәгә кунакларны матур итеп кенә озатабыз да име? Әни, дивиденд буенча сүз бер булсын. Бөтен акчаны син урлап бетергән дип әйтеп булмый бит инде. Конечно. Значит, бөтен акчаны Мәскәү алып бетерде дибез, шуңа күрә дивиденд биреп булмый. Аңладык? И мин шул кунакларны озаткач, егетләр, Таиландка юнешке белән, 20 көнгә. Гали Галиевич, Билетлар алынган. бу арада бармабыз Таиландка, 45 градус жарым. Ә, анысы да Ташкент кырыенда мәллә. Кстати, менә моны өченче ел Чебоксарга җибәрдем бит командировкага. Әйе. Хәзер үзем бит инде Мәскәүгә дип чыгып киттем дә Дубайга очтым. Дубайга барып төшеп име, чишенеп плавкидан гына Кызыл диңгезгә чумам гына дигән идем, каршыга шушы йөзеп килә. Дубай Чебоксар кырыенда икән. Ә? Бер урында өендә утырганы юк. Мин үземә ошаган инде, бал иясенә ошый бит, димме? Мин үзем дә шул Мәскәүгә дә чыгып китәм дә. Каралып кайтасыз. Каралып кайтам, хатын шакката инде. Январь аенда ул Мәскәүдә ничек кояш кыздыра ди. Ә мин ту Анталиядә, ту Египетта, име, ту Дубайда, ту тегендә, ту Канадада, инде, ту шындык. Австралиядә. Менә болай сөйләшәбез. Анталиядә ул теге массажист кызлар янына киткәнне бер кешегә әйтмисез. Әйе, бөтенесенә Мәскәүгә китте. Хуҗа Мәскәүдә. Әйе, президент аппаратына чакырганнар. Әйе, квартир бәясен 200 мәртәбәгә арттыру буенча 20 көнлек җыелыш була икән диерсез. Аңладыгызмы? Әйе, хатынга да әйтмисез, бер кешегә әйтмисез. 25 дирбез. Әйе, 20 көн. Шулай иттереп, егетләр, мин иртәгә залга. Хәзер нинешке уже уже соңга калдым сезнең белән. Так, давай иртәгә матур гына әзерлибез, име? Яхшы, яхшы. Докладлар, ниләр, бөтен банкетлар, бөтен нәрсә була. И бер команда булып, дуслар булып, име? Бергә-бергә эшлибез. Аңлашылдымы? Давай син алай бик кашынып утырма. Всё, давай, пока. Сән кашынып. Гали Галиевич, Так, утыр. Гали Галиевич, менә Утыр, бу утыр, тукта әле. прокуратура белән эшлим. Нинди прокуратура? Яңалык бар бит. Нинди Яңалык бар. Ишетмәдең менә? Юк. Иртәгә бу хайванны эшеннән алалар бит. Ничек Гали Галиевичнеме? Әйе, Мәскәүдә минем абый шалтыратты яңа гына, име? Аны эшеннән алалар. И мине директор итеп куялар. Сине? Әйе. Соң, Гали Галиевич әйбәт кеше бит ул. Юк, син шуны кешегә саныйсыңмы? Бу кешеме? Нигә? Хайванның хайваны бит. Между прочим, нишләде ул халык өчен? Э? Нишләде? Менә мин аның белән 27 ел эшләп утырам инде, име? Урынбасар, име? Мин бит аның урынын басарга гына утырам, эшләп утырмыйм тоже. Менә, име, ул име айга 5 тапкыр больницага керә, име? Мин име шул больницага барам, анда да барганда җүнле әйбер тотып бармыйм, бер лимон тотып барам мин. Авыллар сөймәм әле миңа, крестак ой. Менә үлмәс име, менә үлмәс име дим, пычак та булмый, әйе. Шуңа күрә, ну, между прочим, туктале, менә сиңа берәр файдасы тидеме аның? Ничек тимәсен инде? 4 сотый җир бирде. Ай, нишләр икән, а? Әйе, бер иске шестерка бирде. Ha? Аннан соң служебный ике бүлмә квартир бирде. Әгәр дә менә мин директор булам икән, между прочим, име халык мине яратачак. Әгәр дә мин директор булып киләм икән, име 3 көн эчендә чәчәк итәм предприятие. И шуннан мин сиңа окладың арттырам 800 тәңкәгә сразу име. Ана Боровой Матюшинадан 1000 долларга җир бирәм. Всё, и нормально бер команда булып яшибез. Мадам бит ул, мадам. Берәр замын бул. Гали Галиевич чынлап та хайван икән бит ул. Молодец, менә аңладыңмы? Менә яңа башыма сукты әле бит. Миңгерәүдә бит әле. Доктор экономических наук сальдоның нәрсә икәнен белми. Сальдо гынамы әле, Вали, Вали, сальдо, сальдо гынамы, име? Факс сүзен аңламый бит. Надан, факс ди, приемныйда да ди, утырып торадыр иде. Соң дурак булмаса бит, факс приемныйда басып торадыр иде. Бер дурак китә, икенче дурак килә. Бу илдә тәртип булмас, наверное. Дурак, тупой! Музыку! Айда, бергә. Ил талана, халык түзә, дәшми мескен, нишләсен? Соры кортлар сырып алгач эшче халык җилкәсен. Социализмның йортлары берәм-берәм авалар, Рәсәй сыер аның сөтен рәхәтләнеп савалар. Гамил Әсхәдулла, Искәндәр Мотыйгулла.